Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры балаларга Тылсымлы арена дип исемләнгән өр-яңа спектакль тәкъдим итте. Премьерадан Мөршидә Җиһан видеоязмасы. Дәррәү сәлам бирүче балалар икенче гимназия укучылары әнә шулай мәдәни сәяхәтләре истәлеккә калсын өчен театр баскычында укытучылары белән фотога төшәләр. Бүген без монда икенче гимназиядән спектакль карарга килдек. Тылсымлы арена дип атала. Исеменнән үк күренгәнчә, әлеге спектакль әкият, балалар гына түгел, өлкәннәр дә тылсым ярата, ди автор. Иҗат төркеме, әйме, талантлы артистларыбыз һәм театрыбызның цехның алтын куллы хезмәткәрләре сәхнәдә шундый могҗиза тудырганнар. Тинчурин театры репертуарында балалар өчен төрле өслүбтәге спектакльләр даими тәкъдим ителә. Соңгы араларда интерактив уен форматында Тукай эзләреннән һәм Әйдә йөгердек квестлары үткәрелгән иде. Монысы яңа бүләк. Шундый проектлар гел чыгып тора. Һәм менә шул нисбәттән безнең балалар спектаклебез дә инде ел саен яңа спектакль чыгарырга дип сөйләштек. Спектакльнең эчтәлеге бик гади һәм тормышчан. Циркта яңа артистлар Зебра белән Көнгерә эшли башлый. Аларның таланты башкаларныкын уздырыр да, тамашачы безне онытыр дип хафага төшә башка җәнлекләр. Әмма Зәбирә кушаматлы Зебраның да, Куштәпи дип дан алган Көнгерәнең дә сәхнәдә үз урыны. Гаиләсе белән килгән шагыйрь Рифат Сәлах та әлеге фикер белән килешә. Менә мондый чаралар күбрәк булган саен, татар халкы өчен дә, татар балалары өчен дә, татарча сөйләшкән балалар өчен дә бик зур, бик зур сөенеч бу. Мондый бүләкләр күбрәк булсын иде. Тылсымлы арена әкиятеннән әллә ни тирән фәлсәфә эзләргә кирәкми. Аның төп фикере бик гади, цирк җанварлары да үзара дус, тату, бердәм итеп иҗат итә. Сәхнә бизәлеше, костюмнарның төрлелеге, акробатик номерлар, җыр-биюләр һәм, әлбәттә, актерларның уены спектакльнең чын мәгънәсендә тылсым булуын раслый. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.